Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне тели. Бүген чәршәмбе, димәк безнең телеканалда сез яраткан "Уйнагыз гармуннар" тапшыруы. Татарстанның атказанган артисты, гармунчы Наил Сәгъдиев һәм мин Айзилә Батырханова Кукмара районында яшәп ятучы үзешчән, талантлы гармунчыларыбыз белән таныштыруны дәвам итәбез. Yapraklarının şağı, uyuyan ömür şanı, kuşlar şişek otta yazları, bizim hislerde milyonları kırar, unutmayın yaşlık nazları, bizim hislerde Кадерле тамашачылар, бу апаларыбызны танып алгансыздыр дип ышанып әйтә алам, чөнки алар хәзерге вакытта социаль челтәрләрдә бик популярлашып киттеләр. Аларның башкаруында җырлары төрледән-төрле илләргә дә таралды. Кукмара районы Тырыш авылының Мансур абый кызлары бит алар. Ясирә һәм Гөлсияр апа, исәннәрмесез? Бик шатмыз сезнең белән танышуыма. Чынлап та менә бу бик матур күренеш бит, әйме? Бигрәк тә гаилә йылында апалы, сеңелле, шундый гаилә дуэтын булдыргансыз үзегезнең, әйме? Кемнәр булып эшлисез? Әйдәгез шуннан башлыйк әле танышуыбызны. Әйдә песня. Апага гел без беренче урын бирәбез инде. Өлкән апабызга. Ансында әйтмеш китеп булмый инде, ковид белән бик каты авырттым инде. Сөйләү авырлашты. Әзләнгән исән калдым. Гарантия юк иде. Шуңа күрә күздән яшь чыгарга тора. Фикерләр шуала. Әнкәй безгә кичкенәдән җыр өйрәткән. Җырлый-җырлый бишектә тирбәткән. Кичкенәдән җыр сөйдек без, җырлап үстек. Тормыш юлын гашык кебек җырлап үттек. Без шуннан да семьяда, гаиләдә 5 бала үстек. Безнең әтиебез бик матур итальянда уйный иде, әниебез җырлый. Һәм менә шуннан инде без үрнәк алып дип әйтим микән, или үзебезнең күңелгә шундый сәнгать дигән әйбер көчле салынган микән, гармунга, җырга бик гашык булып үскән кешеләр инде без. Сәнгатьне шул кадәр яратып инде, сәнгать кешеләрен шул кадәр яратып, хөрмәт итеп, аларны хөрмәт итеп, аларның һәрбер чыгышларын карап, һәрберсен шулай бергә сөйләшкәндә, менә Мансур әйтә бит, 3 сәгать сөйләшәләр алар дип, без гайбәт сөйләшмибез, без сәнгать кешеләре турында сөйләшәбез, концерт сөйләшәбез. Мансур абый Гөлсияр апаның тормыш иптәше булайны, хәлә җифете. Шуңа күрә менә минем инде сеңлемнәрнең икесе дә баянда уйныйлар. Миңа гына ул сәләт бик бирелмәгән, шулай булса да инде мин гел сәхнәдә булдым, гел җырладым инде. Алабуга педагог институтын тамамладым, укытучы мин профессиям буенча. Татар теле дәресләре укыттым инде. Татар теле дәресләрен бик яратып укыттым. Һәр вакыт
рус мәктәбендә укыттым мин. Рус мәктәбендә татар теле дәресләре. Мин инде һәр вакыт дәресләремне, балаларны игътибарын итер өчен, алыр өчен һәр вакыт җыр белән алып бара идем дәресләремне дә инде. Шуннан соң миңа мәктәптән китәргә туры килде. Минем тормыш иптәшем үзенең эшен башлап җибәрде дә, аңа ярдәм итәргә дип мин мәктәптән киттем. Миңа нишләп мәктәптән киттең дигән сорауны бирсәләр, мин болай дип җавап бирә идем. Балаларга җырлаган вакытта күзләреннән яшь чыкмый башлагач, һәм инде кызык әйбер сөйләгәндә көлә белмәгәч, мин әкрен-әкрен мәктәптән киттем. Мин шул хәтле яратып теге Хәсән Туфан дәресләрен үткәрә идем. Шунда әле менә сеңлемә дә җырлап күрсәттем. Шаган дигән җыры бар яның. Шуның хәтле шуны җырны җырлыйм. И балаларга игътибар итәсең, аларның күзләрендә яшь иде. Ләкин тора-бара ул яшьләр кими башлады. Һәм инде мин әкрен-әкрен мәктәптән китәргә кирәк, үз эшен эшләргә кирәк дип, без районда ипи пешердек. Шулай ук бик мактаулы һәм Кирәкле хезмәт. кирәкле хезмәт Кирәкле. Безнең ипиләрне бик яратып алдылар. Ипи пешерсәм дә сәнгатьтән бер кашан да читләшмәдем. Галиәскәр Камал театрындагы бер спектакльдә карамый калдырганым юк. Яратканнарын 3 тапкыр барып карыйм. Концертларны, үзем яраткан җырчыларның һәр вакыт концертларын карап барам. Һәм инде менә шушылай туганнар белән очрашкан вакытта инде һәр вакыт безнең кулда гармон, җыр, инде яшебез олыгайса да, һаман да әле шушы сәнгать дигән әйбердән ераклашып булмый. Искиткеч сүзләр. Чынлап та менә сезне тыңлыйм һәм күзгә шулай ук яшь килә. Менә шундый матур иттереп, яратып, һөнәрегез турында да, туганлык җипләре турында да сөйлисез. Үземнең дә бер туган апам бар. Һәм без дә менә шулай итеп, бергә дус, тату булып, барлык уртак серләребезне бүлешеп, бергә матур яшибез, әйме? Һәм менә бездә карап утыручы бик күп тамашачыларга да үрнәк гаилә, чынлап әйтергә кирәк. Рәхмәт. Гөлсия апа, сезнең белән дә аралашып алыйк әле. Чынлап та менә безнең тапшыруыбыз бит уйнагыз гармуннар дип атала, һәм тапшыруларыбызда хатын-кыз гармунчыларны күрү безнең өчен инде бу нур өстенә нур, күңелгә май булып ята. Менә өйрәнү сирендә безгә шулай ук сөйләп китегез әле. Өйрәнү тарихы. Мин инде сезнең тапшыруларыгызны караганда, кара мин әйтәм, хатын-кыз баянчылар барыбер да гармунчылар бик сирәк дип карыйм инде. Яратып карадым тапшыруларыгызны. Аннары үземдә инде кара буларда шулай катнашып булыр микән дигән уйда килеп алган идем, менә Аллаһ Тәгаләнең амин дигән вакытына туры килгәндер. Минем гармонда уйнавым бөтен кешегә дә теге кисәк кенә килеп чыккан кебек булды. Чөнки безнең әтиебез бик уста гармончы буларак, авылда ул без кичкенә вакытта авылда бит бөтен кеше гармон уйныйдыр. Һәр бер өйдә гармоны бар иде, тальяны бар иде, аның орада яшьләр арасында да гармончылар бик күп иде. Шулай итеп, минем туганнан 2 туган абыйларым уйныйлар иде. Миннән олы апа менә Нижнекамскида, бүгенге көндә Нижнекамскида яши Василия апайга. Шулай ук әти баян алып бирде. Баян алып бирде дә, ул баян Василиянеке генә иде, аңа кагылырга ярамый иде. Мин читтән карап йөрдем инде, миңа бит инде уйна дигән кеше юк име. Мин аны урлап кына мунчага алып барып өйрәндем. Мунчага алып барып өйрәндем, но минем уйнаганны бер кеше дә белмәде. Ул вакытта бит инде әтияни эштә бит ул, аларның безне уйларга вакытлары да юк име. Аннан соң мин әле двухрядка гармонда да уйныйм. Ансы безнең күршеләр дә бар иде. Күршеләргә керәм дә уйнарга дип, тегеләр уйныйлар, мин теге гармонда уйнап утырам. Анда миңа бер игътибар иткән кеше юк, әллә мин гармон уйныйм, әллә уйнамыйм. Аннары мин 8нче сыйныфны тәмамлаганнан соң Орша педагогия училищесына укырга киттем. Анда инде без ноталар өйрәнә башлап инде, анда индивидуаль дәресләр ала башладык бит инде. Минем инде уйнавым тагы да әйбәт шомарып китте. Кайттым, шулай ниндидер ишемне дә эшләвем бикән ул. Хисләнеп уйнап утырам. Әтиебез безнең гомер буе ферма мөдире булып эшләде. Эштән кайтканда шак катып мине карап тора. Мин кызым, син кайчан өйрәндең болай дип инде. Ул минем, хәтта минем өйрәнгәнемне дә белмәгән ул менә. Мине баян уйнар дип тә уйламаган. Шулай итеп мин инде нары училищеда укыганда инде без чынлап баянны инде өйрәнеп, рәхәтләнеп уйнап
Ne şundan birli şuşa bayan şuşunda indi. Şundan birli ayrılmıyorsunuz Ayrılıp bulmadı indi. Mininde şol professiyalarımda anara avulga özü bizge mektebi işte koydum indi. Şu 81 yılda koytkan keliş muzika dersleri okuttum. Apa aytgандай bik yaratып okuttum. Mine bik yaratып işledim. Ya kalsa bağlar da sizden büyük yaratıp mene şulay muzika derslerine yürügenlerdir. Çünkü sizin gözlerinizden görünüp durar işinizni, Mene hatta benim şunday isimde kalgan men inde pensiyaga kitem dip aytdım inde 55 yaş doldu pensiyaga kitem. Bir balay birinci sınıfta okuttum inde ana jırlый bile inde bu bik matur jırlый men аны gil jırlatam inde ayrım bağlar bile şulay ayrım işleydi men seleklerini görüp alasın bit inde. Aram jırlatasın. Ул миңа күзеннән яшьләре чыгып килгән иде. Апа, нигә китәсез? Минем җырчы икәнемне белүче дә булмый бит инде хәзер. Шуның шикелле шундый балалар белән яратып эшләдем. Әле дә мин аларны һәр вакытта да элемтәдә торабыз. Яратып эшләдем инде мин. Bizning topshirig'imizning yaratgan bir so'rovi bor endi. Bu traditsion so'rov deb aytырга kerak. Garmon sizning uchun ul narsa? Гармон ул бер ничек дип әйтим, ул стимул. Ул күңел юаткыч ул. Дөрес хәзер инде тормыш басты инде, пенсияда инде без балалар, оныклар дигәндәй, аны уйнамаган көннәр күп инде. Ләкин ул барбер менә күңелдә бит инде, аны бер алып, уйнап җибәргәч, ул тагы икенче булып куясың инде. Аннары менә баянчыларны мин бик хөрмәт итеп карыйм инде, аларны бер тыңлау. Шулай бит инде. Шулай бит инде. Һәм әйтергә кирәк, менә татар күңеленең бөтен менә юаныч ул гармон бит. Шуңа да башка музыка уен коралы аның кадәр иттереп, андый ук дәрәҗәдә җиткерә алмый безнең күңелдәге моңны да, булган сагышны да, шатлыкны да, барысында, барлык хисләрне дә җиткерә белүче бит ул гармон тавышы. Һәм шушы мизгелләрдә Гөлсия апа, тагын сезнең бер яратып уйный торган киегезне тыңлап үтәсебез килә. Барлык тамашачыларыбызга бүләк итегез әле аны. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә инде сезгә исәнлек, саулык, бары тик уңышлар телибез. Рәхмәт. Бәрәкәтле, мул тормышлар насыйп булсын. Алдагы көннәрегездә дә. Рәхмәт яусын. Мансур абый, orada нинди матур шишмәсез монда? Elhamdülillah bu avulundan indi bir simbolum diye beysek tavuğda elegilikten hani şu salkın şişme diye yapılgan indi. Onda bizden Kırıstan'ı bulgan bütün ambarlar, açlı ambarları, traktörler remont bütün avuşundan basuğa da şuşundan su alıp uçarap gitkenler indi. Kindirlerini de şunda şunda bir dandıklı salkın şişme diyen bu cinin şişmesi indi bu. Hadi kurtar tıkılıyorsanız değil mi? Mısır'na bir iki yıllarına bilay üzertip kıylarındadır. Hedetlerdik, remontladık. Su akıp kilmesin diye benimler kılay. Sularınız temiz mi? Sular elhamdülillah yanışat ediler. Kişilerde bu su bir şifalı deyip şufundan hep gittiler. Yakın yol bulanlar indi.
Карагыз әле, менә бу җир гармун уйнар өчен игәйбәт урын икән. Уйнап күрсәтегез әле безгә. Мен менә бер борынгы инде баяннардан бик күп уйната, бу татар гармуны, бараксин гармуны. Бараксин бит Инде хәзер моны бу гармуны Балташ районыннан, Балташтан Рамазан абый дигән кеше ясаган үз кулы инде мәрхүм булды. Мен шушы гармунда инде мин әтием уйнаткан шушы Ашбүҗи авылының бер үзенең көе бар инде, бер үзенә хас шуны гына бер уйнатып карыйсы килә инде. Әтиләрдән ишетеп калган ни белән генә без малай вакыттан шулай пукан ки уйныйдыр инде, шушы әтинең гармунын таткалып карый. Шуннан шушы ки калган инде, менә безнең авыл ки буҗы ки дип атала инде. Ана сабан тагамга шушы гына бер ние бар инде шу. Шушы дип уйласаң, сабан туйлар икән, шул матур булып китәр инде. Ну хәзер тотмыйлар инде, гармуннар белән дә шапмый инде, бетте менә шу. Хәзер саңгайып керәләр. Абылай, сезнең авылда тагын гармунчылар бармы? Күп гармунчы менә эшенең берсендә. Хәзерме? Хәзер бик аз калды. Хәзер бик тотмыйлар. Элек эшенең берсендә гармунчы, бөтен гармунчы авылы бу башы гөрләп торалар. Уйнакларга киләдерикме, уйнакларга төшәдерик. Шундый матур вакытлар бар. Хәзер гармун бетте. Телефон. Ну, бетте дип бик кычкырып әйтеп булмый инде. Менә сез уйныйсыз, әле тагын бер авызын төшерәбез. Булай гармунчылар әле санарлык сада бар. Яшьләр тартылмый инде. Яшьләр бик тартылмый, ара тирәгенә беренсәрәгенә бар, кызганыч. Гармун бит инде бер моң. Теге шашлыкка барсаң да бөтен нәрсә натуральный дибез бит. Гармунда натуральный инде. Менә безнең бер сорау бар инде. Һәрбер гармунчыга без аны тапшырабыз. Мансурабый, гармун ул сезнең өчен нәрсә ул? Benim garmon inде шуны ошамасам, ай уйнатмасам, тамак татыймыймы, якына кермеймим. Менә шуны бер көнгә бер мин үзем инде шуны ойма булсам да име, ал иде 3-4 гармоным бар име, 5 бар, икәсе. Хәтта пианинода утырганда кылынмаса, менә бер шуларны уйнатып алсам, мин бөтен авыртулар басыла, йөрәкләр җан тынычлана, ул минем өчен менә шу бер икенче ни дип әйтим инде. Шул хәле оста гармунчы булмасам да име, әзрәк үзебезгә кирәген уятты инде. Барбыр гармунчыларны яратам, менә сезнең шикәр гармунчылар сезнең әлдә онтам, булай дип әйләндереп бу кыз белән ай булуны уйнап каныгызга шаккатып инде бияләйләр ки уятканда карап утырам. Инде яра менә файда гармунчылар бик хөрмәт итәм, карыйм. Гармунның теленә карап утырам, ничек басам икән дип. Бүгінгі шулар иде. Кукмара районы гармунчылары белән таныштыгыбызны без киләсе атнада дәвам итәрбез. Инде уйнагыз гармуннар тапшыруның барлык чыгарылышларын сез безнең телеканалның социаль челтәрләрендә карый аласыз. Исән-имин булыгыз.